TV. Ну что, достар, keyifler несек? Что это было? Это у вас такой кайф, что ли? Вы, видимо, арыған, видимо, да? Әлі бітіп қалған ма? Йоқлап кетмеген енді, пожалуйста. Ну давайте так, бір подвижнырақ жер болғанда, ну жер болғанда, вы хотя бы вот так, секіріп отырыңыз, ну не знаю, какие-нибудь телодвижения делайте. Самое главное, йоқлап отырмайбыз. Достар, келесі жер как раз таки ретро жерлардың біресі. Мен бек шатмын мұна бүгінгі концертта былай көріп тұрам, бек көп бәлекегене матур балалар. Әменде мұна біздің концерттарға келгенде олар келді ретро жерларына қосылып жерлайлар. Ол жерларына мен как раз таки бәлекей болғанда менің әниетейім жерлай тұрғайны. Қазір мен шул қатым шатынам, сенке концертларда бәлекей балаларынан алып, үлкен ұлы абайларға алып біргелеп отырып жерлайлар. Давайте келесі жерлеріне нешіктер біргелеп жерлап қарайық. Русша еткенде, мне нужна будет ваша помощь. Казань, вы уснули, что ли? Давайте так, просто попробуем. Менің артынан, достар. Қайсы қойында, қайсы сен, айыра алмай тек тұрам, ялғыз қойына, қошқанымын, мен анысың деп тұрам бірге. Қайсы сен, айыра алмай тек тұрам, ялғыз қошқанымын, мен анысың деп тұрам. Поехали бірге, қойында!
Зур рахмат. Алып барышылар, зур рахмат MTV, зур рахмат. Барыңызға да рахмат, достар! Элвин Грей! Білесің келсе, біздің Татмос ТВ каналының бар Instagram аккаунты, шылайық бар Татар радиосының Instagram аккаунты, кірігіз язылығы үшін кенді әр вақыт қойнар яңалықлар, қызықлы конкурсы, әменде әр күн сайын шығып тұратырған қызықлы постлар. Алқышлап алсағызда бұлашылай бейді. Әлбәтте, әміне Марина Карпова. Оның бүтінісіне ясылған білесің келсе. Әйе, шуңа күрә сіздің қойнар алқышлар білен қаршы алығыз. Пятницкий исемендәге хор солисткасы, крәшін шибәрі Марина Карпова. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыклы җиһанда нигә элек белмәдем. Süyümlü, etmişe kalla olmayayım. Bәхетнең алсултаннарын қойынында қаршылайым. Ол мені қойнар құшаққа назларыны бүләк итер. Yüzünün бір жылысын қойынында тоям бир. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыклы җиһанда нигә элек белмәдем. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыклы җиһанда нигә элек белмәдем. Җырлар җырлыйм канатланып шын мәхәббәт турында. Кушылып сайрый кошларда безнең барыр юлларда. Ол мине кайнар кочакка назларыны бүләк итер. Yüzünең бір жылысын қойынында тоям бир. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыклы җиһанда нигә элек белмәдем. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыклы җиһанда нигә элек белмәдем. Утылар шәшеп янған жүрәк, ялқыннарын жуймасын. Ғашық болған жүрәк сине яратудан туймасын. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыклы җиһанда нигә элек белмәдем. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыклы җиһанда нигә элек белмәдем. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыклы җиһанда нигә элек белмәдем. Сине генә якын күрә йөрәгем. Синең барлыклы җиһанда нигә элек белмәдем. Сезнең алкышларыгыз Марина Карпова. Иркә, беләсеңме, менә әзрәк Илназ Бак турында сөйләп төшеп алыйк. Илназ барлык теләкләрен дә күңеленә бик якын ала икән. Һәм аларны әле үтәргә дә тырыша. Менә шунысын да әйтергә онытканмын. Әллә син дә берәр теләгеңне үтәдеме? Юк, теләкне үтәвен үтәмәде, ләкин 2009 елда Илназ Гүзәл белән өйләнешкәндә бер кунак килгәндә буларга шундый теләк әйткән. Сезнең гаиләгездә хоккей командасы булса ярар дип әйткән. Илназ моны чын-чынга алып туплый башлаган. Менә хәзер шул пятерканы туплап бетерергә тагын 2 малай гына җитми ди. Быелгы Акбарысның чыгышын күреп, хоккейда булмас, футбол командасы кирәк дигән уй кермәсен тагын башына. Алайса тагын 8 малай табасы булыр. Ага, 8 малай күп. Ярар әле, яшьләр бит әле, добырлар рәхәтләнеп Алла бирсә. Әйдәгез бергәләп каршы алыйк. Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Илназ Бак.
saklamadım, yazmışlardan yaklamadım. Izlerine basıp hazır, münqat qabatlar gazir. Üzgelene bağır hamcan, üzgelene bağır hamcan, üzgelene bağır hamcan. Min yaratam, min yaratam, üzgelene bağır hamcan, üzgelene bağır hamcan, üzgelene bağır hamcan. Min yaratam, min yaratam. Niye seni saklamadım, yazmışlardan yaklamadım. Yürüyüm birge ötken yoldan, bəxit kullarımda bulgan. Bürüksüz uyumda kaman, bürüksüz uyumda kaman, bürüksüz uyumda kaman. Min yaratam, min yaratam, bürüksüz uyumda kaman, bürüksüz uyumda kaman, bürüksüz uyumda kaman. Min yaratam, min yaratam. Niye seni saklamadım, yazmışlardan yaklamadım. Birge şakta ülgürdüm mü, aşıp sana yüreğimni. Günde qabatlısı kalgan, günde qabatlısı kalgan, günde qabatlısı kalgan. Min yaratam, min yaratam, günde qabatlısı kalgan, günde qabatlısı kalgan, günde qabatlısı kalgan. Min yaratam, min yaratam, günde qabatlısı kalgan. Min yaratam, min yaratam. İlnaz Bak. Bek zo'r rahmat. İlnaz ulaştırıldan şidi. Elmira xonim, bek zo'r rahmat tilaklaringizga, shashaqlaringizga. Ilaz bak. Ah nishik yaltiray bak. Buni hal ettirib bir qo'ya qo'l chapqanlari yo'q hali malay. Chin ko'ngildan bek zo'r rahmat. Albatta shosha eng yaratgan tomoshachilarga, radio televideniyalar osha bizning shosha chirlarimizni yaratib, qabul etganingizga, ko'ngillaringizga xush etganingizga sizga bek zo'r rahmat. Hamma albatta yashasin TMTV, yashasin TMTV kanallari, Tatar radiosi, Tatar jiri bayram bilan. Ura. Shig'im zontigi bilan ushib ketdi. Mary Poppins. Kebek. Biz olg'ada davom etdik Ayvaz. Hozir sahnaga bir qiziqli par chiqashaq, kim kimni tanitgan ham kim kimni tanita ekan. Mana bu prosesni bilasi kela. Ve küpler uylarlar bizning Liya Shamsina isimli jirchi qizimiz. Şu jirchi yigit bilan jirlab, әлеге yigit belgili TNT kanalında barışı bir vokal konkursda qatnaşdı. Tanılası kile deb aytır, lekin biz kiri fikirde, kirisinçe әлеге yigit Habib O'zi menda Tatar estradasına kirerga, ham menda tanilirga deb onun bilan duet jirladi. Qisqasi biz menda o'zimizda bu taliq bitta kim kimni tanita. Ayda xalq qarasın, xalq o'zi baya versin. Biz qarşı alabız kuchli alqishlar bilan sahnamiz turida Liya Shamsina ham Habib.
Yakın alsan şu ko'ngilingga Menim aytgan har bir so'zimni Qaybi yog'im o'xshab bitmasa-da Yaratasan meni o'zimni Yakın alsan şu ko'ngilingga Menim aytgan har bir so'zimni Qaybi yog'im o'xshab bitmasa-da Yaratasan meni o'zimni Yaratmasın chetga qarasam Yaratmasın ozlab o'pmasam Yaratmaysan ozlab o'pmasam Yaratmaysan boshqalar ko'z solsa Yaratmaysan ortiq yilmaysan Yaratmaysan ortiq yilmaysan Yaratmaysan ortiq yilmaysan Yaqin olsan shu ko'ngilingga Menim aytgan har bir so'zimni Qaybi yog'im o'xshab bitmasa-da Yaratasan meni o'zimni Yaqin olsan shu ko'ngilingga Menim aytgan har bir so'zimni Qaybi yog'im o'xshab bitmasa-da Yaratasan meni o'zimni Yaratmaysan ortiq yilmaysan Alsan şu ko'ngilingga Menim aytgan har bir so'zimni O'xshab bitmasa-da Yaratasan meni o'zimni Yoqib olsan shu ko'ngilingga Mening aytgan har bir so'zimni Qaybi yog'im o'xshab bitmasa-da Yaratasan meni o'zimni Ли Шамсина, Хабиб Шарипов. Отырышалар дейбір Рахмет, достlar! Biz sizi yaratamiz! Күшті алғышларымыз. Молодцы. Енді Рамиль, концертімізді девам етіп әйімі. Қызық үшін бір күнні әлі эстрада жыршыларының жырларын тыңлап отырдым. Har bir жыршының киім дегенде бір жыры әнеге бағышланған. Bağışlanma енді. Алардан да якынрак кіші жерде бар мекен кішілер. Бар. Теща. Әйтесі, теща залда отыра, шоңа көре айттым. Несе, мен аңларсың, әлбет қызы яна қайтасы бар қатын. Хатын дегеннен, міне ауылға қайтқан сайын мен де әне үйлендірмекші бола. Шылай бет, қайшан үйленесің, қызың бар ма, фәлен фәсмәтен. Әйтерсіңлә, менің әне ішіндегі қызлары білән бәхәсләшіп қойған. Менә Рамилне 26 яшына қадар үйлендірсем, сіз меңа 50 000 ақша бересіз. Жоқ енді Рамиль, бұл бәхәс түгіл. Бұл дұрыстан да борчылу. Улы үшін борчылу. Сен мені тыңла. Мен ата кіші боларақ сеңа нашар сөзлер айтмаймын. Әллә сенің де залда әнең отыра инде. Менікі жоқ, әміне сенікі отыра. Шуңа көре, қазір сіздің қаршығызда Рамиль башқаруында утыр әлі әне яннарыма жырып яңғырайшақ. Тоқтағыз, қазір кіші дұрыс аңламе менім түгіл, Рамиль Галимжанов башқаруында. Шулай улға сәхнәдә Рамиль Галимжанов. Алқышлар білен қаршы алығыз. Әйді. Исәннәрмесез. Барлык әниләргә багышлап, утыр әле әни яннарыма дигән җыр.
Утыр әле әни яннарыма, бір сөйләшик әле туйганчы. Сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бір бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Утыр яннарыма, сузый әле моңлы көйләрне. Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле, читкә куеп барлык эшләрне. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең жылыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Тыңлыйм әле моңлы жарыңны. Рамил Галимҗанов. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Исән сау булсыннар иде, әниләребез дигән теләкләрдә калам. Рамил Галимҗанов, дуслар. Инде билгеле, быелгы фестиваль масштаблы, дистәләгән номинация, дистәләгән җырчы һәм әле йөзләгән биюче. Айваз, безнең халык төгәллекне ярата. Шуңа күрә чын дөресен сөйлик. Алда әле безне тагын 52 номинация көтә. Берсе дә курыкмый, күрәсеңме? Бөтенсе әзер тагын 6 сәгать утырган. Молодцы. Карыйбыз да сокланабыз. Дөресен әйткәндә, TMTV 2019 премиясе үз эшенә 46 номинация, 55 җырчыны алган һәм биредә 60 биюче катнаша. Алга таба әле чит илдә төшерелгән иң яхшы клип, оригинал исем, романтик җырчы, хит-парадлар лидеры кебегрәк номинацияләрдә бар. Мин үзем өчен бер номинация уйлап торам. Әйтик, 2 елга бер кырын устаногы. Юк, сиңа беләсең, номинация күбрәк туры килә. Так. Кырынсам мин 5нче сыйныф малае номинациясе. Бәлки кырынсам премияны әнисе белән алып бара дип уйларлар дигән номинация күбрәк туры килер, Гөлназ. Айваз, бүтән сөйләмәсен. Әйдә, яңа Бүтән исемнәр. сөйләмәсен, җырчыларны җырлатыйк. Яңа исемнәр, номинацияләр һәм чираттагы башкаручы Линара Батталова. Көчле алгышлар.
Кояшның беренче нурларында, шелтірәп аккан шишмә суларында, күктәге болытлар агышында, күрәм синең йөзеңне, алчыган җәйге көн авышында, колак сал моңлы җил тавышына, сиңа дип язылган җырларымны, тыңлайым күзеңне. Ерактан ераклардан килеп, тынгысыз төшләремне бүлеп, яндыр мине, яндыр көчле, көчле учакта. Күзләремнең ышкыннарын күреп, өшегән учларымнан үбеп, кочаклары мине зинһар, тизрәк кочакла. Киләм дисәң, әгәр булык дисәң, тормыш юлын бергә узык дисәң, сөюемнең көчле дулкынына, ялкынына син түзгенә, серләремне сиңа тапшырырмын, үткәннәрне читтә калдырырмын, сиңа дип язылган җырларымны, тыңла карап күземә. Ерактан ераклардан килеп, тынгысыз төшләремне бүлеп, яндыр мине, яндыр көчле, көчле учакта. Күзләремнең ышкыннарын күреп, өшегән учларымнан үбеп, кочаклары мине зинһар, тизрәк кочакла. Кочакла, син мине, кочакла мине. Ерактан ераклардан килеп, тынгысыз төшләремне бүлеп, яндыр мине, яндыр көчле, көчле учакта. Күзләремнең ышкыннарын күреп, өшегән учларымнан үбеп, кочаклары мине зинһар, тизрәк кочакла. Рәхмәт. Ленара Баталова, сезнең Бик алкышлар. зур рәхмәт. Ох ты, нинди букет. Ага. Мин бу букетны күргәнем, икән миңа дип уйлаган идем. Бик зур рәхмәт. Сиңа рәхмәт, Ленара. Бик ширәнсез, бик матур. Бу җегетләр белән матур гына кайтабыз. Эх, мин әйтәм, Иркә менә хәзер сәхнә артында бит инде безнең артистларыбыз кайный, һаман йөри. Алсу Абелхановага карадым да, имә шундый стильный киенә, шундый матур киемнәр кигән. Вообще Миланда киенер дип әйтерсең. Ә мин нәрсә? Аксубайдан кебекме? Ну, Иркә, алай димәйин дә син сразу нишәп теге Аксубай дип. Миланга менә 4 сәгать очасы бар, име? Ә менә Аксубайга сезнең юлларыгыз белән вообще 5 сәгать кайтасы бар. Шуңа күрә аерма әллә ни зур түгел. Ярар. Әйдә, сәхнәгә без Алсуны чакырыйк. Ә мин хәзер сиңа күрсәтәм Аксубайны. Каршылыгыз сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Алсу Әбелханова.
ben aram. Yıllar yarıp ütem uylarımda hamam. Tatlı hıyallarım yana sina ilde. Bexet küpürleri bezini zargıp gider. Birge dostlar. Siyu alıp gelen mini gidersin ama bexet küpüründen. Birge üdene bizime. Siyu alıp gelen mini gidersin ama bexet küpüründen. Birge üdene bizime. Siyu alıp gelen. Karşı al. Karşı alın dostlar. Siyu alıp gelen mini gidersin ama bexet küpüründen. Birge üdene bizime. Bexet küpüründen. Birge üdene bizime. 1, 2, 3, 4. Alsu Әбілханова. Benim әтинең яраткан җырчысы әтиянә телефонга төшеп утыра. Кайткач әнигә күрсәтә. Алсу Әбілханова. Бик зур рәхмәт. Сіз ТМТВ телеканалында ең көп яңгыраған жырны білесізме? Білесің? Уразова, Тимаев. Жоқ, сен білмейсің де, білмейшексің де. Тоқта. Элвин Грей. Жоқ. Яра, өзің әйтін. Бар білмейсің дембет. ТМТВ телеканалында ең көп, ең еш яңгыраған жыр ол ТМТВ телеканалының гимні. Har 3 сағат сайын қояларда тұралар. Менә халык белә, мин халыктан күбрәк беләм. Чөнки әлеге гимнның сүзләрен Гөлфия Шакирова иҗат иткән, көен Булат Җиһаншин. Хәзер сәхнәгә без Булат Җиһаншинның үзен дәшеп чыгарырбыз. Булат Җиһаншин үзе җырлар яза һәм үзе җырлый. Selam Kazan. Gün артыннан gün, tomma tomşılap. Гомер куа безне тизрәк артан камчылап. Төн артыннан төн, түрә юрганга. Күргән төшләргә тик кала бәхет юрарга. Үлчәүгә салынган тормыш шайкала. Сиңа бары тик дөрес юл сайларга кала. Эзләп табам дисәң бәхет ташкышын. Үз-үзең белән бул син өчен җаныңа ачыл. Син аңладың, син уяндың. Бүген яңадан тормыш башладың. Dünya senin kulunda. Dünya senin canında. Yıl артыннан yıl, yılға suday. Тынығаларда taşıylar yazgı taşудай. Yolғыш adımlar, yazmış kanunlar. Ауыр сұрауларға ғади жауап табулар. Үлшәүгә салынған тормыш шайкала. Сиңа бары тик дөрес юл сайларга кала. Эзләп табам дисәң бәхет ачкычын. Үз-үзең белән бул син өчен җаныңа ачыл. Нанна хей, нанна хей, нанна хей, нанна хей. Мин аңладым, мин уяндым. Бүген яңадан тормыш башладым. Dünya senin kulunda. Dünya senin canında.
Булат Жиһаншин. Зур рахмат, дуслар. Бик зур рәхмәт. Һәм инде бүләкләү тантанасын дәвам итеп, сәхнәгә бик күп популяр җырлар авторы, продюсер, җырчы Гүзәлияне һәм Третий глаз офтальмология клиникасының баш табибы, медицина фәннәре кандидаты, хирургларның Ауропа ассоциациясе әгъзасы Дмитрий Андреевич Липинскийны чакырабыз. алкышлар әлбәттә. Һәм инде хөрмәтле Сүз сезгә. Тағы бір мәртәбә хәйрле кичләр. Бүген минем өчен икеләтә бәйрәм. Җырчы буларак бүләк алу минем өчен ул үзе бер шатлык. Ә менә инде шушындый зур тантанада яңгыраган 6 җырның авторы булу минем өчен инде ул зур бәхет һәм дәрәҗә. Рәхмәт. Гомумән без артистлар өчен шушындый зур тантанада җиңү яулап алу зур этәргеч һәм стимул дип әйтәсем килә. Киләчәктә дә сезне шушындый матур җырларыбыз белән шатландырып торырга язсын. Рәхмәт. бик зур рәхмәт. Добрый вечер, дорогие друзья, добрый вечер, пирамида. Я хочу сказать только одно. У меня ассоциируется премия ТМТВ с уникальным ювелирным изделием, которое впитало в себя все самое лучшее. Самых ярких и самых красивых и талантливых исполнителей, грамотных ведущих, очень красивых, и вас, самых благодарных зрителей. Спасибо дорогим организаторам за те незабываемые эмоции, которые мы сегодня получили. Мир вашему дому. Спасибо. Спасибо. Рәхмәт бик зур. Һәм инде күчәбез номинацияларга. Беренче номинациябыз иң стильле башкаручы хатын-кызлар арасында игътибар экранга. Иң стильле башкаручы хатын-кыз башкаручылар арасында Алсу Әбелханова, Ландыш Нигмаджанова, Айгөл Рәхимова. Әйдәгез әле конвертны ачабыз. Һәм кем икән безнең анда? Иң стильле башкаручы Алсу Әбелханова. Алкышлар белән Алсуны сәхнәгә дәшеп калабыз. Әйдәгез кешеләргә итеп алкышлар белән бүләклик әле үзен. Чын күңелдән тәбрик итәбез, әйе. Сөйләргә кирәкме монда? Теләгем булса, Алсу. Сөйләргә кирәк. Тер дип уйлыйм. Хәйрле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Чын күңелдән мин сезгә үземнең рәхмәтләремне белдерәсем килә. Минем иҗатымны хөрмәт иткәнегез өчен, белгәнегез өчен, тыңлаганыгыз өчен. Һәм инде әлбәттә оештыручыларга менә шушы премия өчен шулай бик зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә минем репертуарда булган бик күп җырлар авторы Гүзәлиягә шулай бик зур рәхмәт, чөнки менә шушы җыр шулай аның бүләге. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт үзеңә Алсу. Котлыйбыз. Елмая барабыз. Дөрестән дә шатлык, уңыш. Һәм инде киләсе номинациягә күчәбез. Иң стильле башкаручы ир-атлар арасында. Иң стильле башкаручы ир-ат башкаручылар арасында Хаким, Айрат Сафин, Рамиль Әймәддинов. Һәм открыли конверт, әйе, барабыз. Айрат Сафин. Айрат Сафин! Ого! Москва! Мәскәү егете Айрат Сафин. Айратны ерактан карасаң, теге Шварценеггер менгән кебек. Булай гәүдәгә зур икән ул. Бик зур рәхмәт Казан, бик зур рәхмәт Татарстан, сәлам Мәскәүләрдән һәм Нижгар татарларыннан. Рәхмәт дуслар. Гәүдәсе дә зур, тавышы да, субханаллах. Рәхмәт Айрат.
Тукта, янга кит. Менә. Икебезне бер кул гына тота бирин. Җил белән кайкалып киттем. Чираттагы номинация кабатланмас тавыш хатын-кызлар арасында. Игътибар икрама. Кабатланмас тавыш хатын-кыз башкаручылар арасында Чулпан Юсупова, Ильмира Калимуллина, Ильвина. Ильмира Калимуллина. Кайда безнең Ильмира? Әйдәгез кешеләр алкышлар белән бүләклик Эльмираны. Бик зур рәхмәт. Беренче чирактан Барс Медиа компаниясына, Татар радиосына, ТМТV каналына, җырымның авторларына, бөтен булган минем укытучыларыма бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шулай ук алга таба да иҗат җимешләре белән сөендереп торгансына без дәвам итик. Һәм инде әлбәттә дәвам итәбез. Киләсе номинация лирик җырчы ир-атлар арасында. Лирик җырчы ир-ат башкаручылар арасында Илшат Хамадиев, Рамиль Галимҗанов, Илсаф. Кайсысы булыр иде икән? Кем өчен җан ата икән? Лирик җырчы Рамиль Галимҗанов. Безнең адаш Рамиль Галимҗанов. Әлмәт егете. Брат Кирбишне. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Бүген икеләтә бәхетле бу тантанада катнашуга. Чөнки беренчедән бүген үзем язган, беренче тапкыр үзем язган җырны җырладым. Менә бу әни турында. Менә шулай күрә белеп шушы тантанага чакырган өчен оештыручыларга барысына да бик зур рәхмәт. Яшәсен ТМТV каналы бит. Тыйнак, талантлы. Һәм инде молодец. Рамиль Галимҗанов. Каушап бетте инде Рамиль. Эй, җаныкаем, адашып беттең ахыр инде. Бөтен Рамилләрдән дә түгел, шунысы сөендерә. Әйдә дәвам ит. Чираттагы номинация халыкчан җырчы ир-атлар арасында. Халыкчан җырчы ир-ат башкаручылар арасында Рамиль Галимҗанов, Вадим Захаров, Илдар Әхмәтов. Конвертны ачабыз, кем икән? Вадим Захаров. Вадим Захаров. Кайсы яктан чыга икән Ходаем? Аллага шөкер булыр. Кайсы яктан сәхнә дерелди башлый, шуннан чыга. Вадим, сине чын күңелдән тәбрик итәбез, әйсинеку. ТМТV каналынан күрсәтә җырлата башлагач, авторитет арткан сыман булды, кадерле туганнар. Авторитет арту белән үзем арта башладым. Рәхмәт сезгә, рәхмәт оештыручыларга, тамашачыларга рәхмәт. Татлыйбыз, брат. Шуңа күрә Вадим сиңа мега авторитетлы кеше булуны теләмибез. Дәвам итәбез. Һәм инде безнең номинация Ел ташкыны. Ел ташкыны. Хәким. Бәхетле төркеме. Динара Рәхимова. Кем дип уйлыйсың, кем дип уйлыйсың? Интрига. Нәрсәдер каушата әле. Каушам әле, җанакай. Монда язган исем миңа ошый. Ел ташкыны. Хәким. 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 Менә.
Көчле алкышларыбыз. Ничек хәлләр, Казан? Рәхмәт бик зур. Беренче чиратта рәхмәт минем продюсерыма Гүзәлия. Алкышлап алайык. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Яраткан тамашачыларыма. Рәхмәт! Үзеңә рәхмәт, Хаким. Сине чын күңелдән котлыйбыз. Һәм инде кунакларыбызга без шулай ук зур рәхмәт әйтеп алкышлар белән арны озатабыз. Урыннарына. Әлбәттә. Һәм инде концертыбызны дәвам итеп, менә без карап торабыз, Рамиләем. Күпме җырчы бүген премия алды. Күбесенең инде әкертен генә хәзер сезоннар ахырына якынлаша. Һәм инде әлбәттә алар ял итәргә чит илгә чаклар. Һәм әлбәттә шунда клип төшерәчәкләр, бит, ял иткән вакытта. Шулай. Күбесе шулай эшләсә, менә Азалия Зиннәт киресенчә клип төшерү өчен махсус бара чит илгә. Һәм анда хәтта ял итеп тә өлгерми икән. Димәк, сәхнәдә кем? Азалия Зиннәт. Каршылый әле. Килеп кердең язмышыма, рәхмәт укыйм Ходаема. Сине мин гел ышатам кояшка, син баһадир батырчын, иртирмеш диңгезләрең, илләр капитаны. Кагыласым минем килә, синең көчле иннәреңә. Синең янда сайрар булбулам, синең янда мин шатлыкка тулам. Ачылган көнләр сәндә, сине үбәсем килә.
Азалия Зиннет. Һәм алкышлар, елмаюлар барысы да әлеге җырчы кызыбызга. Айваз, bir başыңны. Азалия Зиннәтне алкышлар белән озатабыз. ТМТВ премиясы ничәнче сәгатьтә дәвам итә икән? Тагын 2 сәгатьтән соң 10 була Гөлназ. Соңгы арада бит сизәдер халыкта тагын янәдән эстрада аерылышулар модага кирип китте. Бер туктаганнар иде, тагын аерылыша башладылар. Кемнәр аерылышты дип уйлыйсыз? Артур белән Марат. Сез моны бик яхшы беләсез. Һәм сез беләсез, закон буенча аерылышкан очракта милек тә төп түгел урталайга бүленергә тиеш. Күз алдына китерегез, хәтта җырда. Күз алдына китерегез. Артур чыга да, җырның 1 минутта 40 секундын җырлый да кирип китә. Чөнки урталайга бүлергә кирәк. Юк, беләсең, булай да бүлеп була урталайга. Берсе чыга да, мәсәлән, сәнгатьле итеп, матур итеп шигырь сөйли, кирип китә. Икенче чыга да, дип кенә җырлап тора музыкага. Чөнки сүзләре Маратныкы, көе Артурныкы, мәсәлән. Инде алар турында сүз киткән икән, аларның берсе аерылып чыккан. Күмәк хуҗалыктан аерылып чыккан артистны чакырырга вакыт җиткәндер. Каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Татарстанның ат казанган артисты Артур Минхажев. Җилләр аша сәлам юллама син, сәламың бит килеп ирешми, очрашырбыз дип өмет итәм. Таулар белән таулар күрешми. Юк, мин сине күптән гафу иттем. Күңел дәрьям күптән калды тынып. Язларымда үзең килсәң иде, үзең килсәң иде, үзең булып. Юк, мин сине күптән гафу иттем. Күңел дәрьям күптән калды тынып. Язларымда үзең килсәң иде, үзең килсәң иде, үзең булып. Үзең булып. Йолдызлардан минем хәлләремне сораштырган кебек буласың. Ай йолдызлар синле төшләремне, парлы киләчәгем юрасын. Юк, мин сине күптән гафу иттем. Күңел дәрьям күптән калды тынып. Язларымда үзең килсәң иде, үзең килсәң иде, үзең булып, үзең булып. Барыгызга да исәнлек, саулык. Шушы тормышның матурлыгын, рәхәтен күреп яшәргә сын барыбызга да. Яшеннәрдәй гүя яшнисең дә, яңгыр булып үксеп елыйсың. Әллә инде җаннарыма үтә, кичерүем шулай сорыйсың. Юк, мин сине күптән гафу иттем. Күңел дәрьям күптән калды тынып. Язларымда үзең килсәң иде, үзең килсәң иде, үзең булып. Юк, мин сине күптән гафу иттем. Күңел дәрьям күптән калды тынып. Язларымда үзең килсәң иде, үзең килсәң иде, үзең булып. Татарстан Республикасының ат казанган артисты Артур Минхажев.
Рахмат бик зор. Ирке, шуны айтып кетесім келе, менә қарап тұрам, дайма Татарстан белән Башкортстан арасындағы таможня начаррак эшли башлаган бит әле. Нигә алай дисең? Ну, нигә алай дисең дип. Менә Гүзәл Әхмәтова турында хәзер сүз барачак. Менә Гүзәл моңарчы ТМТV премиясе алганы бар иде инде, әмма сольный проект буларак. Шул сольный проект буларак инде пикка җитте дип әйтергә кирәк. Хәзер ул үзен икенче яктан сыный башлаган һәм Башкортстаннан легаль булмаган формада Илшат Яппаров исемле җегетне алып килгән. Килдермә инде Айрат. Кечкенә Гүзәл Әхмәтова ничек итеп ул Илшатны алып килсен? Не кара ышанмасаң. Сәхнәдә Башкортстан Республикасының атказанган артисты Гүзәл Әхмәтова һәм Илшат Яппаров. Каршы алыгыз. Kızara ufuktan koyaş çığa tügelme İsim kitip qarap duram önüm elle düşünme Sen şu koyaş nuruday bozan ürettin köngülümün Senin için teksin ağına koynar hisse yüreğimin Yazmışım yolunda Bәхеткә yolu aşık Al çiçekleri tutup Bağrım karışım aşık Hepsine dıp yürek Yürekке suyu gerek Üzülüp süyem deyip Eytele yüreğim tizerek Hepsine dıp yürek Yürekке suyu gerek Üzülüp süyem deyip Eytele yüreğim tizerek Nazlı yıldızsız dağla Yürek başı yana habeke Hepsinden dıp yürek Yürekке suyu gerek Üzülüp süyem deyip Eytele yüreğim tizerek Yüreğimin ışığını suyup Bir gün gelip şakısa Sen bәхетлесің yaşaysın Oy şarkıştay talpınsa Üzüp düşüm degende Birisi jete yürekке Nazlı yıldızsız dağla Yürek başı yana habeke Hepsine dıp yürek Yürekке suyu gerek Üzülüp süyem deyip Eytele yüreğim tizerek Hepsine dıp yürek Yürekке suyu gerek Üzülüp süyem deyip Eytele yüreğim tizerek Гүзәл Әхмәтова һәм Илшат Яппаров.
Алкышлар! Минем өчен иң шыгымлы бәйрәм җәмәгать ул 8 март. Әле бу бәйрәмдә менә бу 8 мартта хатын сырыма турым. Кайдан акча таптың мондый кыйммәтле бүләккә дип. Әйтәм 5 ел буе син биргән носкиларны җыйдып саттым да әйтәм шул акчага сатып алдым дидем. Сиңа кызык, аның бите иң шыгымлысы дөресен 8 март. Чөшчегә кирәк, әнигә кирәк, хатынга кирәк, кызга кирәк, әбигә кирәк. Алар бит миндә күп. Киресенчә уйлап карасын, 23 февраль алар сиңа бөтенесе җыелышып нормальный бер бүләк алып бирәләр. Бирерләр, мин дә инде кызу баштан 23 февраль минем бәйрәм түгел, мине хезмәт итмәдем дип кызу гына әйтеп ташлаганым. Ни носки юк, ни трусик юк, ни майка юк. Алкышлап алыгыз инде әйдәк шушы егеткә. Рамил, юк барса да җитәрлек. Бер ай соңлап булса да, без сиңа хәзер бүләк ясыйбыз. Менә чираттагы җырчыны үзеңә бүләк буларак кабул итеп ал, ләкин колагыңны назлап менә шушы көйләрне, җырларны тыңлап алырсың. 4 минутка. Алайса сәхнәдә кем бүләк? Сезнең каршыгызда көчле алкышлар белән әлбәттә Динә Вәлиева. Рәхим итегез. Бүләк. Бүләкне карыйгыз. Хаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы. Яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Минем кулым синең кулыңда. Язмышларга борылышлар керде, Ходай бирә меңнән сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы. Канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьлек тавышы. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда. Җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Хыялларым җитәкләшеп, хыялларым җитәкләшеп. Динә Вәлиева. Рәхмәт. Барыгызга да. Һәм фәрештәләр. Әйе, һәм шын сөю күңелдә барыгызга да. Безне килеп язылыштырам әллә дип куркып киттем. Шын сөю диеп.
Дина Валиева искиткеч тутасы килә. Карыйсы килә. Миндә тотыйм инде алайса. Нәрсәгә Әйдә шанс? сәхнә артында тотышырсыз инде. Ярар. Өченче гримерка, яме? Нәрсәгә безнең арага кирип шанс диде ул? Мин курыктым, мин әйтәм, юк, мин аның белән иләнешмибез. Без аның белән дип әйтә башлаган идем. Ярар, Гөлназ. Бүген бит менә кемнәр генә күрәсезме? Фәрештәләр дә бар монда. Инде хәзер килгән яклардан карасак, Мәскәүләр дә бар монда. Монда бүген Башкортстан да бар, Самара да бар. Һәм хәтта без беләбез, тамашачылар арасында концертны Себердән хәтле килеп караучылар да бар. Әле ул гына түгел, бүген монда кемнәр генә юк. Мишәрләр дисеңме? Керәшеннәр дисеңме? Мишәрләрнең дә бар төрлесе. Так. Әйтик. Әйтик менә. Әйтик, мәсәлән, Татарстанның ат казанган мишәре бар. Һәм Татарстанның халык мишәре бар. Халык артисты дип әйтергә кирәк аны. Үзебезнең мишәр егете Илсаф. Татарстан Республикасының халык артисты. Каршы алабыз. Hayırlı kış. Bayram bilen sizni. Erilip yolgan appak karlar, appak kalgan süyütesimi, sağınudan arılasım gider, anatırga dilimin sine. Жанна кисем искен шинге сибе, Үлгелерге тұрған кисеміне, Юк етлігіп яратырға түге, Анатырға тіліңін сине. Qabatlab sening ismini, Ming'a yazgan yana yazlar kitem, Anatırga dilimin sine. Жанна кисем искен шинге сибе, Түгелерге тұрған кисеміне, Юк етлігіп яратырға түге, Анатырға тілеймін сине. Arılarday appak kaldı süyü, Gellisine pişirsin mini, Anatılap yaratırga tüge, Anatırga dilimin sine. Жанна кисем искен шинге сибе, Түгелерге тұрған кисеміне, Юк етлігіп ярат
Anatırga tügen Anatırga dilisine Yukyatlıgıp yaratırga tügen Anatırga dilisine Anatırga dilisine Татарстан Республикасының халық артисті Илсов. Рамил, біне мұхим түгіл, әйме? Рус эстрадасыма біздікіме исемдер бик көп бола башлады. Шоң күрә кішілер инде фамилиялар исемдер туры келмес үшін псевдонимнар уйлап шығара башлады. Әлі Рамил бар шундый класс, әйме, алар үзләріне ошаған жерлік исемнәрін сайлап, менә шундый исемнәр барлыкка китерә. Мәсәлән, Мәскәү артисты бар шундый, Олег Майами. Мәскәүдә генә түгел, чит илдә бик күп. Мәсәлән, Kanye West дигән бар Америка рэп артисты. Әйме, әзін күз алдыған кетер, біздің эстрада әйме. Вадим Захаров, ала исем Вадим Пчеловод. Соң Кулма районының Пчеловод алынан бит. Ярар монысы шулай да. Син күз алдына килдер. Бақалы районынан келген артистлар нәрсә дип әйтәләр үзләрен. Куак. Юк инде, уен көлке белән бар мәсәлән безнең Фирүзә Париж. Аңа нәрсә? Париж ошыйдыр инде, әйме. Ошый әлбәттә. Чөнки үзе дә әйтеп үтте, ул аның бабасының исеме. Әлбәттә. Димәк, шуңа күрә без хәзер каршы алабыз әлеге сәхнә түренә Башкортстанның атказанган артистын Фирүзә Парижны. Месье, бонжур. Сен қалдырған сүю әрмей көкірегімде тынғы бермей күнім түнім ерте тұрсам
Фирүзә Париж. Firuze Paris. Kızlar görüp turasınız, sahnede jırşılar көп, estrada jırşılar көп, hem onlarının her qaysı diyerlik, türlü stiller, alımlar kullanıp jırlay. Әйтик, мәсәлән, мишәрләр һәр вакыт турысын бәреп җырларга ярата. Kimdir mesela tavuş bile ola. Nefkat Nigmatulli nindi gene көңелле jırlı jırlasa da ul jırlaganda mene ona qarap yılı uturası kile. Бар андый вакытлар. Кайбер җирләр киресенчә, менә җырны тыңлыйсың, бии башлыйсың. Хәтта гомер буе биимәгән кешеләр дә күңелләре белән булса бии башлыйлар. Бар шундай җырчылар аларга караганда сокланып утырасы. Ой нинди матурлар дип. Һәм менә шушы категориягә караучы җырчыларны без хәзер сәхнәгә дәшәрбез. Алар бер-берсенә ошаган. Алар бер-берсенә шундый матур итеп кенә карый һәм гөрләшеп кенә җырлый сәхнәдә. Рәхим итеп игълан edilginiz. Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Сезнең алкышлар астына. Əgər səni aşıratmasam yaradığının ne ikənin biləməz idim. Əgər seni şıratmasam min ülgənişim bir kimni də sevməz idim. Əgər səni aşıratmasam min bəxtli bir qayşanda tapamaz idim. Əgər səni aşıratmasam tanlarımda motor bulub atmaz idim. Əgər seni şıratmasam min bəxtli bir qayşanda tapamaz idim. Əgər seni şıratmasam tanlarında motor bulub atmaz idim. Əgər səni aşıratmasam kimlər məni şuşu tiklə seyər idi. Əgər seni şıratmasam kimlər şulay benim işim yanar idi. Əgər səni aşıratmasam min bəxtli bir qayşanda tapamaz idim. Əgər səni aşıratmasam tanlarımda motor bulub atmaz idim. Əgər seni şıratmasam min bəxtli bir qayşanda tapmaz idim. Əgər seni şıratmasam dağlarında motor bulub atmaz idim. Əgər seni şıratmasam min bəxtli bir qayşanda tapmaz idim. Əgər seni şıratmasam dağlarında motor bulub atmaz idim. Əgər seni şıratmasam min bəxtli bir qayşanda tapmaz idim. Əgər seni şıratmasam dağlarında motor bulub atmaz idim. Əgər seni şıratmasam dağlarında motor bulub atmaz idim. Əgər seni şıratmasam min bəxtli bir qayşanda tapmaz idim. Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Алланың рахмат елсын. Рахмат елсын. Айрат. Әйе? Білесің, меңа сенемден алып бару үшін қатлығы шый. Сен әлі не қызық шаярмысың да, пиджакларың да ел сайын алыштырып тұрмысың. Аннан соң сенің яныңда мен бик матур ябық модель кебек көрінем. Неге ирка бұлай мұны қатлы ұшатқа жинді сенің білен давай ешірақ алып барай концертларына? Әгер де тілеген болса. Не бит Инстаграмда менә шулай бергә эшләгән кешеләр Инстаграмда үзләренең бер страничкаларын ачып җибәрәләр. Безнең Инстаграм ничек аталыр иде микән?
Ирке һәм Айрат миңа бик ошый. Я булмаса Айрат Ильясов +1. А? Ничек матур яңгырый. Я булмаса инде кабатланмас дуэт. Миңа калса, монда кабартма һәм иркә туррак килер. Кабартма һәм иркә туррак килер. Yok, кабатланмас дигән сүз ул тавыш турында әйтелгән сүз. Аңлыйсыңмы син шуны? Причем монда кабартма. Кабатланмас тавыш иясен чакырыбыз безнең сәхнәбезгә Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина. Каршы алыгыз. Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина. Бик зур рәхмәт. Искиткеч Эльмира Калимуллина.
Biz TMTV премияларын тапшыру тантанасын бүләкләр белән дәвам итәбез. Һәм шул уңайдан сәхнәгә TMTV Production җитәкчесе Лилия Кадырова һәм Саунд продюсер, көйләр авторы Марат Мухинны чакырабыз. Hayırlı kişiler, insanlar mısınız? Şun көңілдән bugün инде TMTV-ны жан дусты итеп кабул иткән, татар җырын яраткан тамашачыбызны, коллегаларымны, хөрмәтле җитәкчеләребезне телеканалыбызның 7 яшьлек туган көне белән ихластан котлыйм. Рәхмәт. Көн дәвамында безнең телеканалдан дистәләгән клиплар әйләнә. Сез һәм иң мөһиме, аларны сез яратып кабул итәсез. Һәм әлеге сыйфатлы контент, туган телдә сыйфатлы контент җитештереп, без үз телебездә, татар телендә аралашуны нормага, табигый хәлгә керттек. Һәм бу шулай дәвам да итсен иде. Марат, кил. Хәликиш пирамида, сәлам Казан. Иң беренчедән нәрсә әйтәсем килә, тагын бер тапкыр TMTV каналын 7 яшьлек туган көне белән котлыйсым килә. Һәм икенчедән бүгенге 4нче тапкыр TMTV премиясе узу белән тәбрик итәсем килә. Һәм әлбәттә барлык лауреатларга уңышлар һәм TMTV каналына ага таба яңа уңышлар һәм яңа рекордлар көтәбез. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Марат. Узу дисең әле, узырга 3 сәгать бар әле вакыт, ашыкма. Бездә яңа дуэт номинациясе һәм номинантларын карыйк. Яңа дуэт. Айгүл Рәхимова, Хаким. Гүзәл Әхмәтова, Илшат Яппаров. Гүзәлия, Азалия Вәлиева. Озакка сузмай конвертны ачабыз. Марат, синең кулда конверт. Ашабыз, хәзер карыйбыз. Яңа дуэт Гүзәл Әхмәтова, Илшат Яппаров. Гүзәл Әхмәтова, Илшат Яппаров. Башкортстан! Пирамида сәхнәсендә котлыйбыз, бүләклибез. Хәерле кич, Казан! Рәхмәтләребез Барс Медиа компаниясына, TMTV каналына һәм зур рәхмәтләребез әлбәттә сезгә яраткан безнең тамашачыларыбызга. Казан! Зур рәхмәт! Бергә булыйк! Без чиратагы номинацияга күчә торабыз. Игътибар экранга хатын-кыз башкаручылар арасыннан иң яхшы лирик җыр башкаручыны билгеләрбез. Иң яхшы лирик җыр хатын-кыз башкаручылар арасында Эльмира Сөләйманова, Сине яратканны ташлама. Рафина Ганиуллина, Исемсез хат. Исемсез хат, яшерен хат, кемнән икән? Алина Даутова, 1000 тапкыр гафу үтенәм. Гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым. Иң яхшы лирик җыр һәм әлеге номинация җиңүчесе Рәфина Ганиуллина. Рафина Ганиуллина, Исемсез хат. Инде Лилияның кулында хат исемле иде. Һәм әлеге исем укылды. Вау, Баронесса. Банжур дип әйтер кебек ул миңа хәзер. Фокуслар күрсәтә башлар кебек миңа хәзер. Булдымы? Рәхмәт бик зур, көчле алкышлар. Серле леди.
Инде мөхтәрәм кунаклар, шунда әйтеп узасы килә, барлык җиңүчеләргә бүген музыкаль биеклек сыны һәм чәчәкләрдән тыш гали күн аксессуарлар кибет остаханәсеннән эксклюзив бүләкләр дә тапшырыла. Андый бүләкләрне һәрбер номинант, һәрбер лауреат ала үзенә бүләк итеп. Бик зур рәхмәт. Чираттагы номинация лирик җырчы хатын-кызлар арасында. Лирик җырчы хатын-кыз башкаручылар арасында Резида Әхмәтвалиева, Рафина Ганиуллина, Люция Мусина. Марат. Лирик җырчы хатын-кызлар арасында Резида Әхмәтвалиева. Резида Әхмәтвалиева Тямаева дип тә истигәнебез. Иң яхшы лирик җырчы. Фирдус Тямаевның тормыш иптәше. Резида Әхмәтвалиева. Иң яхшы лирик җырчы халык фикере буенча, иң яхшы хатын Фирдус фикере буенча. Дуслар, безнең сәхнәдәге кешеләребез фото төшереп торган арада без чираттагы махсус номинациягә тукталабыз. Игътибар экранга. Махсус номинация Татмус ТВ гимны. Монда инде номинантлар юк. Бу махсус номинация һәм монда бары бер исем генә яңгыраячак. Кем исеме булыр икән ул? Булат Җиһаншин. Булат Җиһаншин. ТМТВ телеканалының гимны авторы. Беренче Марска очучы кеше дип тә атыйм аны. Син беләсеңме, инде килеп күрсәт әле. ТМТВ-неме? Гимны. Яңасынмы, искесенме? Бір-ике сүз айтсам бола ма? Әйе. Ике генә. Менә миңа әйтәләр, һәр күпме ел син заманча җырлар, шулай язарсыңмы ни дип сорыйлар. Менә татар телебезне онытмас өчен яшьләргә шулай булса да җиткерергә кирәк телебезне. Бу бик мөһим мәсьәлә дип уйлыйм. Һәм инде тагын бер генә сорау бар. Минем улыма шушы көндә генә шу көннәрдә генә 4 ай тулды. Һәм аны сөннәтләдек. Бау. Шуңа күрә мине телевизордан күргәч сәлам әйтсәм буламы аңарга? Бер камерага. Кайсы камерага? Менә безнең үзебезнең телебез, я. Усикаматяка. Тустикамака, как макака. Синең малаең һәм Әбри Хабриф аңлады хәзер. Әйтәм бит үзебезнең телебезне безнең. Бик зур рәхмәт. Чираттагы шулай ук бик үзенчәлекле номинация хатын-кызлар арасында иң яхшы клип һәм җыр. Иң яхшы клип һәм җыр хатын-кыз башкаручылар арасында Эльмира Сулейманова, сине яратканны ташлама. Гүлназ Султанова, күңелдәге хатлар. Азалия Зиннәт, җаныкаем. Aşılansam güller sende, seni öpesem killer, varı yanına böyle. Марат, синнән тора инде монда хәзер. Миннән тора инде ничебез? Син икенче исемдә әйтә аласың дип әйтәсем килә. Ашабыз укыйбыз иң яхшы клип һәм җыр хатын-кызлар арасында Азалия Зиннәт җаныкаем. Кая син? Азалия Зиннәтне ТМТ премиясенә лаек булуы белән чын күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт яраткан тамашачым, рәхмәт минем зур профессиональ командама. Һәм инде яратып һәм яратылып яшәгез. Яраткан юлбарысыгыз һәр чак янында булсын. Һәм инде онытмагыз, яратып итергә аңарга. Күрдеңме Гөлназ? Булат Җиһаншин чыгып ниндидер телдә сөйли, Азалия Эрмияуди.
Бәйбәт бара безнең бәйрәм. Тагын бер 4 сәгать алып барсак, без дә шундый телдә сөйләшә башлыйбыз хәзер. О, дип кенә торачакбыз. Чираттагы номинация бездә. Чираттагы номинация ул TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип кемнеке булыр? TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип. Рифат Зарипов, Сине күреп. Эльмира Сулейманова, Сине яратканны ташлама. Әнвәр Нургалиев, Кучаклама яратмыйча. Инде Эльмира 3 тапкыр яңгырады әлеге сәхнәдән. Әйтегез инде шул исемне. Минем иң дулкынланып көтеп алган номинациям. Бөтенсе син төшергән клиплар. Әйе. Минем һәм сезнең яраткан җырчыгыз Эльмира Сулейманова. Эльмира Сулейманова. TMTV Production тәкъдим иткән иң яхшы клип номинациясе җиңүчесе. Хәерле кич, Казан, хәерле кич, туганнар, килгән кунаклар. 4-нче TMTV премиясына лайык булуыма мин Ходаема шөкер. Менә инде сезгә мең рәхмәтләремне тугры тамашачыма әйтәсем килә. Ничә сәгать буе хәзер онлайн телевизордан карап утыручы туганнарыма, дусларыма, әниемә, тугры тамашачыма һәм инде TMTV премиясына, TMTV каналына зур рәхмәтлемен. Һәм шушы клибымны төшергән якын яраткан режиссерым Лилия Кадыровага мең рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Мөхтәрәм тәбрикләүчеләр, мөхтәрәм Эльмира, алкышлар сезгә. Сезне сәхнәдән алкышлап озатып калабыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт Марат, рәхмәт Лилия. Эльмираны тагын бер тапкыр котлыйбыз һәм TMTV премиясе алга дәвам итә. Әйе, безнең инде бүгенге сәхнәдә бик күп матур җырлар яңгырады. Кызлар, үткән яшьлекләр турында, миңа калса бер әнкәйләр турында да җыр яңгыраса бик урынлы булыр иде. Ул әнкәйләр турында җырламас бүген. Айваз, ул башка җырны башкарыр. Минем иң яраткан җырларымның берсен һәм сез белсәгез, сез дә кушылып җырлап утырыгыз. Сәхнәдә Татарстан Республикасының атказанган артисты Вадим Захаров. Рәхәткә керәсе килми инде күңелле, өздереп уйный гармоннарыбыз, гөрли урамнар бәйрәм шикелле. Булды бар иде андый вакытлар, эх сагындыра калды шул йөрәк. Үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармоннар уйнатып. Үтәсе килә tagın bir gellep, uramlar buylatıp, garmonlar oynatıp. King uramlarda tarihde bizge, dik yatılarını bilmedik birde. Uzgan şağında garmonlar bilen, kızlar kuzlerin almadı bizde. Buldu var idi vakitlar, ek sağındıra kaldı şul yırar. Ötesi kile tağın bir gelip, uramlar buylatıp, garmonlar oynatıp. Ötesi kile tağın bir gelip, uramlar buylatıp, garmonlar oynatıp.
төпләре, кышын тын яуган кар бөртекләре, куркытмадылар хәтта салкыннар, кулдан төшмәде бер дә гармуннар, булды бар иде андый вакытлар, тик сагындыра калды шул йөрәк, үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып, үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып, үтәсе килә тагын бергәләп, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып, урамнар буйлатып, гармуннар уйнатып. Жырның авторларына Айдар Минхажев белән Айдар Тимербаевка рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Әлеге туганнар. Татарстанның атказан артисты Вадим Захаров. Рәхмәт ягыз. Молодец. Арымадыгызмы әле? Туймадыгызмы? Туймыйсыз инде акчагыз түләнгән бит. Инде дәвам итәбез алайса Рамиләйме? Без синең белән елмай басып торабыз. Biz икебез дә Тим ТВ каналында синең белән беләсең килсә хит парадлар алып барабыз. Әйе, син топ клип, мин музыкаль биеклек, әле бездән кала бит бары тагын музыкаль каймак. Бар яшьлек тавышы дигән хит парадлар. Атна сайын яңа җырчылар өстәлеп торганда конкуренция бик көчле. Ә менә чираттагы җырчыбыз атна сайын диярлек һәрбер хит парадта катнашып бара. Һәм өстәвенә аның өчен югары урыннар гадәти күренеш. Һәм димәк, сәхнәдә беләсеңме хәзер кем? Хит парадлар лидеры, Татарстан Республикасының атказанган артисты Ландыш Нигъмәтҗанова. Алкышлар белән каршы алыгыз. Яратула ялгыш, яратмауда ялгыш. Нишләттең син безне, эй язмыш, язмыш. Ташлыйсың да килми, көтәсең
командасының атқазанған артисті Ландыш Нихматжанова. Рахмет, достар. Қаралы Айрат, сен тоғым бір қоя ішлейсің мұсың ол, бұл алып барудан тыш деп етемін. Эшлейм ерке, міне көптен түгілгіне бір секретный заводқа ашқа кірген емел. Ну, секретный деп әлі не секретлігі жоқ ойнаның. Міне зарплатаны қойшан бересіз сұң деген сұрауға ғана секрет деп жауап берер, әрі қалғаны завод как завод. Айрат, сен өзіңе тігіндерек баса алмайсың ма? Неге? Сың, міне көз алдыңа кетір, ТМТВ премиясын телевизордан қарап отырушы тамақшайшыны. Олар сенің зор бір гәудәңнігіне қарап тұралар еш. Әзірек ябығырға керек ме қазір? Айрат, әзірек түгіл. Көп етіп ябығырға керек. Әне, жерше хәкемні қара. Секіріп бейі, шуңа көре шундай ябық. Ну, әйді қорық біргәлі балайса. Қоршалық өзін сәхнәдә хәким. Güzel yaram, nazlap tümastan gülüm. Şımak etmesinin yandağına dünya koğalar. Sinegine şundi karaş, sinegine sılır buy. Ama senin yanlarında beter ellemine muy. Kayaş bulup ayday bakar, yanımda bulgana. Vakit bulup barda yanma, tulgana. Kayaş bulup ayday bakar, yanımda bulgana. Vakit bulup barda yanma, tulgana. Singene Yüreğim sine sayladı Yirkem şuna bilgene Şidi kat kuklerden ingen Bizge digen haber Suluşalar iken kalban barası Şin rahmet Kayaş bulup ayday bakar Yanımda bulgana Vakit bulup bardın yanma Tulgana Kayaş bulup ayday bakar Yanımda bulgana Vakit bulup bardın yanma Tulgana Ayday bakar Vakit bulup bardın yanma Kazan Kayaş bulup ayday bakar Yanımda bulgana Vakit bulup bardın yanma Tulgana Kayaş bulup ayday bakar Yanımda bulgana Vakit bulup bardın yanma Tulgana Kayaş bulup ayday bakar Yanımda bulgana Vakit bulup bardın yanma Tulgana Хаким! Гүлназ, қатырысмасы менен инопланетянынлар олар бар ма деп сұраған ең бар, олар мұнда үйрей. Хаким! Қазан, рахмет, бек, зор. Сау бол, пока. Айвас, мен сиңа келесі жылға татар жырына костюм таптым. Мен сиңа да таптым, онда икеу шығып басырбыз. Сенің yüzünü көрмейшек мен нихayet. Қоблап қойырсың да, еме? Көресім де келмей.
Инде премияга айланып кайсак, узак сүзне сузмый әле Гөлназ. Әйдә, чөнки халык җыр көтә. Җыр гына түгел, менә шушы башкаручыны көтә. Инде номинантлар арасында бик күп яңгырады. Клибының өлешләрен күрделәр, ә үзе һаман сәхнәдә юк. Юк, сәхнәгә чыгып кирде ул, но тиз генә премиясын алды да китте дә барды. Ә менә хәзер рәхәтләнеп, җәйлеп китеп 3 минутта 50 секунд җырлар сәхнәдә. Татарстан Республикасының атказанган артисты Эльмира Сулейманова. Sarılarga türmegez Aralar deyip partaymagiz Sarı deyip sargaymagız Kirekmegen uylar Yoklarga partaymagiz Aralar deyip partaymagiz Sarı deyip sargaymagız Kirekmegen uylar Yoklarga qartaymagız Ömür şeşke, şov şeşekte Bulsun bәхет egilleri Eli oңda, eli suluda Yırte yazmış jilleri Aralar deyip qartaymagız Sarı deyip sargaymagız Kirekmegen uylar Yoklarga qartaymagız Aralar deyip qartaymagız Sarı deyip sargaymagız Kirekmegen uylar Yoklarga Yıllar yoktur yarı Yok başı yok ahırı Durmuşlarını gözsüz ite Köngüllerinin manzarı Aralar deyip qartaymagız Sarı deyip sargaymagız Kirekmegen uylar Yoklarga qartaymagız Aralar deyip qartaymagız Sarı deyip sargaymagız Kirekmegen uylar Yoklarga qartaymagız Kirekmegen uylar Yoklarga qartaymagız Yoklarga qartaymagız Yoklarga qartaymagız tuganlar Beyram bilen Татарстанның атказанган артисты Эльмира Сулейманова. Үлмәк төсенә туры китереп алганнар бит әлеге шешәкләрне. 50 Роза. Хәзер инде 55. 51 булырга тиеш. Моны Рамил Галимҗанов хәбәр биргәннәр иде соң инде. Аларны икесенә бер алмаштырып йөртәләр. Әйдә бүләкләү тантанасын дәвам итеп, біз сәхнәбезгә лайыклы TMTV премиясы сындарын бирер өчен чакырып калабыз. Татмус ТВ телеканалының баш мөхәррире Алмаз Гыйлметдиновны Һәм Ваш закон юридик компаниясы җитәкчесе, Башкортстанның хатын-кызлар эшмәкәрләре ассоциациясе әгъзасы, бөтен Рәсәй күләмендәге ел кешесе конкурсы җиңүчесе юрист Эльмира Газим кызы Хәсәнова чыкты сәхнәгә.
Xayrlı kеш, muhterem tamaşaçı. Indi nihayet şuşa kün kelip жетті. Hem dostlar, mine şuşa motor pремияны ясаучы зур hem күчле командаға өзімнің рәхмәтімін білдірем. Hem әлбәттә әйдәгез әле алкышларны да аларга бүләк итә иптәшләр. Hem шулай иптәшләр, әлбәттә үземнең рәхмәтемне һәм алкышларны бүләк итик шушы Татмус ТВ телеканалын ясаучы минем хөрмәтле һәм яраткан коллегаларга. Һәм инде әлбәттә сезгә рәхмәт, безнең кадерле тамашачы. Рәхмәт сезгә. Хайрлы кич, достлар! С вашего позволения скажу на русском. Я очень рада, что татарская эстрада развивается и не стоит на месте. У нас очень много талантливых исполнителей, которые могут найти себя в любом из жанров. Записать свою песню, снять клип. И этот клип может получить награду на премии ТМТВ. Друзья мои, сегодняшний вечер тому подтверждение. И я безумно рада сегодня вручить заслуженную награду замечательному артисту и замечательному человеку. Ну а с вас, конечно же, самые громкие аплодисменты. Браво, Эльмира ханым, браво! Біз қарайбыз экранға һәм бірінші номинация «Герой ата» деп аталушы номинация. Махсус номинация «Герой ОТА». Ильназ Бах, Айрат Ильясов, Булат Байрамов. Молодцы, егетлер, конечно, үшісі де. Бұл шынан да біздің шундай шайару номинациясы шулай бит иптәшләр. Әйтегез әле білик, кімсің бұларның герой ата? Шулай бит. Так. Так. Герой ата Ильназ Бах. Герой ата Ильназ Бах. Бұл герой ата түгіл, ол ата герой. Яйса ата башы. Ул атасы Бах. Үшісі де сапсары, үшісі де Бахқа ұшаған, құйып қойғандар. Үшісі де өзінікі молодец. Кім-кім, Бах өздерінікі екеніне точно шана. Өзіні көрмәгіз, Айратнықы да өзінікі, Булатнықы да. Үйленген чуық. Қортайдым. Yok, үйленген чуық Жәуіт Шакировның принципі білән бардым. Айттым қатынға мәйтен бір әттіден екі түрлі бала болмай. Ол ғымыр бойы сөйлеп келді. Төші тұрында бір әттіден екі бала болмау тұрында. Хаминде мен міне Айрат Ильясов, Булат Байрамов білән де шулай келішем. Біз енді көп кіші сұрау бере, дүрдіншіге барасыз ма деп. Хатын айтты, кім қыз ясы біле, шының білен барам дейді. Бұтан сенің білен бармайым дейді ол, потому что неше тәсің енді. Яра, қалған айты өтірмейін. Шын көңілден бек зор рахмат. Шушы матур премияны ұйыштырушыларға айткенімше енді, шушындай матур бәйгені ұйыштырушыларға айрықша бек зор рахмат шушындағы келген тамашашыларға. Шығымларыңызды жәлләмеше, уақытларыңызды жәлләмеше, Құдай тағала өзіңізге қарата 100 ләті, 1000 ләті, миллион ләті шушы тұтқан шығымларыңызды игіліктер, изгіліктер білен қайтарсын. Байрам білен. Ильназ Бах, тағы бір тапыр құтлыйбыз. Әлеккегі ұнлықлар білен премиясы да бар. Гастроллер рекордсмені номинациясы номинантларын қарап ұзық экранда. Гастроллер рекордсмені Алсу Озат Фазлыевлар, Данир Сабиров, Ризат Зинира Рамазановлар. Я когда была чуть помоложе, смотрела премию Муз-ТВ. И когда артисты вот такой конверт доставали, очень долго его открывали. В этот момент я начинала нервничать. Думаю, ну что же так долго вы томите? Ну кто бы мог подумать, что когда-то я буду держать конверт. Қазір сіздің турашылау үйлелер мұнда. 6 сағат концерт қараушылар. Слушайте, ну это вот просто, это какое-то совпадение. Безумно рада объявить. Это любимые артисты моего супруга. Ризат Зинира Рамазановлар.
Менеке демей, менің супругныкы дей. Нуризат сізнекі деп уйлап келген, киімін сойлағанда. Ризат Зинира Рамазановлар Шлоев ТМТВ премиясына ие болды. Хайырлы кеш, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, мөхтәрәм телевизор караучыларыбыз. Беренчедә инде зур рәхмәтләребезне җәтсебез килә Татмус ТВ каналына, Барс Медиа ширкәтенә, Татар радиосына. Менә шулай җатыбыз белән авар белән бергә аттап барабыз. Зур рәхмәт инде безнең шушы җырларның авторы Рөстәм абый Закуан һәм инде ул рәхмәтләребезне җәтсебез килә. Безнең бөтен җырларыбызның авторы, якташыбыз, Саба җегете, безнең продюсерыбыз яраткан Айдар абый Тимербаевка. Бер алкышлык әле үзләренә. Зур рәхмәт. Һәм шулай ук менә алар гел артта калалар инде безнең саунд продюсерларыбыз дип әйтик инде танылган җегетләребез Марат Мухин белән Адил Хамзинга да зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Зур рәхмәт аларга. Рәхмәт сезгә. Һәм инде зур рәхмәт, әлбәттә безнең яраткан тамашачыларыбыз сезгә. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Зур рәхмәт. Сабага, Кара Иделгә, Башкортстанга сезләргә зур сәлам. Чирадагы номинациягә күз салабыз. Иң яхшы дуэт номинациясы. Иң яхшы дуэт. Алсу Озат Фазлыевлар. Зинира Ризат Рамазановлар. Салават Миңниханов, Гүзәлем. Иң яхшы дуэт. Алсу Озат Фазлыевлар. Менә алар аппақтан мініп келәләр сәхнәгә. Бар күгәршеннәр кебек. Алсу Озат Фазлыевлар. Җиңүләре белән аларны да тәбриклибез. Әле ул гына да түгел, сез монда булганда әйтеп узырга кирәк булыр. Goldens ювелир эшләнмәләр кибетләре шилтәре Алсу Фазлыевага махсус бүләк тапшырырга булган. Goldens вакыт белән сыналган сыйфат. Кем ул Goldens дип уйлап куйды Азат? Шулай диде. Көнләшеп. Инде хәерле төн дисәк тә буладыр. Хәерле төн барчагызга да. Бүгенге зур бәйгедә инде катнашуыбыз безнең барлык тамашачылар хөрмәтенә Барс Медиа компаниясына бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Без бик тә шат сезнең белән бер юлдан атлавыбызга, сезнең юлыбызда иң төп зур очратуларыбызга. Барыгызга бик зур рәхмәт. Сәламәт булыгыз. Киләсе елда барыбыз да исән сау булып, шушы матур залда тагын күрешергә насип булсын. Бәйрәм белән сезне. Экранда чиратагы номинация иң яхшы клип һәм җыр ир-атлар арасында. Иң яхшы клип һәм җыр ир-ат башкаручылар арасында. Озат Фазлыев, Ярат кына. Хәлләреңне аңлыйм дисәң бераз гына, күңелеңә тулсын. Вадим Захаров, урамнар буйлатып. Булды бар иде андый вакытлар, их сагындырып калды шул ерак. Үтәсе Әнвәр Нургалиев, кочаклама яратмыйча. Кочаклама яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Рәхим итегез. А вы как думаете, кто? Кто, не слышу? Ой. Господи. Халык тагын тегелә уйлый башлады. Давайте аплодисментами. Еще громче. А теперь прям кричим. У-у-у! Анвар Нургалиев! Он обещал, что мы споем еще вместе. Иң яхшы клип һәм җыр номинациясендә җиңүче. Хәерле кич,
Татарстан. Мен инде чынлап та бик рәхмәтлемен, бу минем 4-нче премиям. Әйтәсем килә, зур рәхмәтем Лилия Кадировага шушы клип өчен. Гомумән авторларына Алия Ганиевага, Илдар Сафинга һәм инде Марат Мухинга шундай аранжировка өчен. Гомумән рәхмәт Барс Медиа компаниясына. Хәзер инде без 3 ел дәвамына алар белән бергә эшләп, мин Аллага шөкер бик күп географиямны зурайттым. Һәм инде мин сезне дә яратып кочакладым. Татарстан, зур рәхмәт! Бик зур рәхмәт, Әнвәр. Инде бездә тагын бер номинация, ләкин әлеге номинация безнең номинантлар белән булмас, чөнки ул махсус премия, махсус номинация. TMTV премиясы белән безнең бердән-бер кабатланмас җырчыбыз, легендабыз Хәмдүнә Тимергалиева бүләкләнә. Татмус ТВ телеканалының махсус премиясы. Хәмдүнә Тимергалиева. Hürmetli tuğanlar, Менә инде 51-нче ел эшлим, шарлыйм. Алланың бергәненә шөкер. Бүгенгесе көнне сезнең алдыгызда басып торуыма Худайга иң беренче рәхмәт. Анасын инде бөтен кеше дә әйтте, Барс Медиа компаниясы дип. Мен аеруча рәхмәт әйтәсем килә. Яшь вакытта ничек тә буласың? Олыгайгач арттан үтүше кирәк. Хөрмәтле туганнар, менә шушы соң вакытта минем көчле булды авыруларым да, мине аякка бастырдылар, морально, финансовый яктан да һәр вакыт концертларны биреп тордылар. Мин бик рәхмәтлемен Барс Медиа компаниясына. Алланың рәхмәте яусын. Марат Мәүлетович, Дина Маратовна, алар миңа шын-шынлап туганнарча ярдәм кулы сузган кешеләр. Соң вакытта аннан иң зур рәхмәтем аларга. Аннан соң әйтәсе килгән сүзем. Ничә еллар буена бер нәрсәгә карамыйча мине шит итмәдегез. Татар халкына башымны еп рәхмәт әйтәм. Бер күңелегезне күтәрим әле. Рәхмәт. Әйткәнемчә 51-нче ел, үземә бу ел 70 яшь тула. Былай ничамын тотып кияүгә бирергә була бит. Буламы? Менә алай булгач икенче бәйрәмдә бәлки бер гали ияртеп килермен. Рәхмәт сезгә. Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева. Бик зур рәхмәт. Котлаучылар, тәбрикләүчеләр. Безнең сәхнә янәдән бушады, тик озак буш тора алмый ул Гөлназ. Без беләбез. Инде TMTV премиясының чираттагы җырчысы Татарстанның алтын тавышын сәхнәгә дәшәсе без килә. Һәм ул Татарстан Республикасының атказанган артисты Филүс Кахиров. Шунда очрашулар
бардық командаға тапқа біздің сүю сыйып бітмес хатта қалын китапқа жел қаққа шу жел қаққа басшылада ябыла ғұмырлар бекбіз өтәдіп ғұмырлар сенсіз өтәдіп ұлтланған шақлар була шул шаққа таман силейдір жилләргә біздің бақса менің дә уйларым айта икәу танышқан шаққа жел қаққа шул жел қаққа басшылада ябыла ғұмырлар бекбіз өтәдіп ғұмырлар сенсіз өтәдіп ұлттанған шақлар була жел қаққа шул жел қаққа басшылада ябыла ғұмырлар бекбіз өтәдіп ғұмырлар сенсіз өтәдіп ұлттанған шақлар була ұлттанған шақлар була Татарстанның атқазанған артисті Филюс Қахиров. Жігіттер, бір проблема туды бит әлі. Инде, міне, білесіз ме, еш шақта ауылға қайтқаш, екі галушымны киіп шығып кетейдім, басулар бойлап, еме? Қайтқанда бір гена галушымен қайтайдым, гіл, міне, бір сыңарын гіл жоғалтайым. Проблема менің бір сыңар алып барушым қайдыр жоққа шықты. Вот әлектің сен, брат. Неге? Сен білесің мүсің? Закон бойынша, сәхнеге бір дуэт, бірсінен бірсі башқа шыға екен, әлігі кішіге зор көлемде штраф салалар. Әлінің шәшін қырғилар. Ит! Әлі істеуіне 12 ел бойы бұйтан сәхнеге шықпасқа деген акт түзилер. Ойы қадар гәудесі білән біз сейләнге шаны басып тұра. Айрат, жеңілірек солап қой. Сенің білән бірге концерт алып барған кіші сәхне артында өзінің шығышын күтіп тұра. Ну, алайса шақырық өзін. Қаршалығыз, Татарстанның атқазанған артисті Ирка! Нешік кайыплар пирамида? Молодцы, рахмет, үзігіз үшін! Тамырланып үсә далар, ярларына саяны. Талы тирәкте парсан дуғаш, аякыра сейені. Ике тирәк бір тіпті, ике тиме бір жіпті. Парсан дуғашлар бәғәлі, язылсын сізге көкті. Ике тирәк бір тіпті, ике тиме бір жіпті. Парсан дуғашлар бәғәлі, язылсын сізге көкті. Талы тирәкте парсан дуғаш, ауышадыр үбеші. Күзіге күз қарап ішәләр, шықтамшысын бөлеші. Ике тирәк бір тіпті, ике тиме бір жіпті.
Татарстанның от казанган артисты Ирке. Һәм яраткан тамашачысыннан зур күпше. Ирке. Айваз, қаралы, сен өзіңнің мене юбилейіңні әйтік, 45 яшьлек юбилейіңні неше үткәрергә уйлыйсың? Уйлаганың бармы? Юк, дөресен әйткәндә, әле аңа шактый озак вакыт бар. 5 ел инде. Бу сәхнәдә инде 45 тула бугай миңа бүген. Вакыт шуңа кадәр озак бара, миңа 45 тула. Нишлибез инде? Бер гадәттәге эшләрбез инде. Шул 100 кеше чакырырмын, әйме? Берәр алып баручы булыр. Ну, әз кеше чакырасың син. Әнә Әнвәр Нургалиев күптән түгел генә үзенең 45 яшьлек юбилей шундый зурлап билгеләп үтте. Спорт сарае тутырып кеше җыйды. Иң шәп җырчыларны чакырды һәм иң шәп алып баручылар алып барды концертка. Тукта. Ул концертны син алып бардың түгелме соң? Мин әлбәттә. Алайса әйдә үзең игълан ит. Сәхнәдә Башкортстан Республикасының атказанган артисты Әнвәр Нургалиев. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде, хәзер бүтәнгә син гашык булдың. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләдең. Йөрәк сакрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Көзге яңгырларда җилләр белән килдең, гафу ит бит балларыма басты. Сине генә иркәм, гафу итә алмам, бәлки бүтән минем сөйгән ярым. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Әнвәр Нургалиев. Әнвәр Нургалиев. Бик зур рәхмәт Әнвәр сиңа. Мин әле генә бөтен хатын-кызларның эчендәге интонация белән әйттем. Алар шулай карап, шулай торып сыкланып утыралар Әнвәргә. Мин кайткач тизрәк кырынырмын инде Гөлназ, чөнки бүгенге концерт вакытында минем сакал 1 сантиметрга үсте.
Гадәттә бер атна үсә, бүген бер көндә үсте. Мине чәчем үсте, бunda бөтен нәрсә үсә, күзләр йомыла, ләкин без Шуңа дәвам күрә итәбез. безнең инде хәзер финал өлеш TMTV премияларын тапшыру тантанасын дәвам итеп, әлеге зур җыр бәйрәме белән котлап, җырчыларга бүләкләрен тапшыру өчен сәхнәгә Барс Медиа Татар медиа группасы башкарма директоры Динә Марат кызы Гәрәеваны чакырабыз. Хәерле төннәр, Казан, хәерле җырлы төннәр дип әйтәсем килә. 23 мартта башлаган TMTV премиясы менә 24 март килеп җитә. Зур рәхмәтләремне әлбәттә тамашачы сезгә һәм минем үземнең яраткан Барс Медиа командасына. 2010-19 ел Барс Медиа компания өчен зур вакыйгаларга бай ел булып тора. Беренчедән Барс Медиа компаниясына 20 ел. Икенчедән декабрь аенда Татар җыры фестиваленә 20 ел тулачак. Быел 4-нче тапкыр уздырабыз TMTV премиясын. Барлык тамашачыларга тагын бер тапкыр, артистларга, коллегаларыма, концерт агентствосына һәм барлык безнең партнерларыбызга зур рәхмәтемне белдерәм. Һәм шушы урында безнең беренче номинациягә тукталабыз. Тамашачы мәхәббәте хатын-кыз башкаручылар арасында. Тамашачы мәхәббәте хатын-кыз башкаручылар арасында. Иркә, Илмира Сулейманова, Илмира Нагыймова. Тамашачы мәхәббәте. Бу номинацияны бик күп артистлар көтеп аладыр. Безнең иң уңышлы проектларның берсе Иркә. Тамашачы мәхәббәте номинациясе җиңүчесе Иркә. Бик зур рәхмәт, тамашачым, беренче чиратта сезгә, әтиемә, әниемә, тормыш иптәшемә, балаларыма, һәм әлбәттә Барс Медиа компаниясына, Татар радиосына, TMTV каналына. Кая эшлим? Шул эшләгән урыныма бик зур рәхмәт, рәхмәт сезгә. Шушы урында ир-атлар арасында тамашачы мәхәббәтен билгелик әле. Тамашачы мәхәббәте ир-ат башкаручылар арасында. Марат Шейбаков, Әнвәр Нургалиев, Рифат Зарипов. Тамашачы мәхәббәте ир-атлар арасында. Рифат Зарипов. Рифат Зарипов. Туп-туры. Ормадыгызмы? Конечно, акчагыз түләнгән бит. Бик зур рәхмәт. Бу номинациядә җиңү яулаучысына да тамашачы мәхәббәт икән. Димәк, ул сезнең мәхәббәт. Мин бары тик рәхмәт Аллаһ Тәгаләгә һәм тамашачыга. Рәхмәт сезгә. Рифатны котлыйбыз, чираттагы номинацияга күчәбез. Халык мәхәббәте номинациясе. Шулай ук 3 номинант экранда. Халык мәхәббәте. Гүзәл Уразова, Филүс Кахиров, Рояз Фасыхов. Халык мәхәббәте. Минем иң яраткан җырчыларның берсе Филүс Кахиров. Халык мәхәббәте Филүс Кахиров.
бик зур рәхмәт, хөрмәтле дуслар, инде сезне ялкытып тормыйм. Улы рәхмәтләрем сезгә, һәм инде барыбыз да исән, имин булыйк. Амин. Енді бүгін ихтибар еткен болсағыз, махсус номинациялар болды. Әлігі номинацияда біз номинантларны көрсетмедік, барып бір жеңуші генә белгілі болды. Шундай номинацияның бірсі TMTV телеканалының махсус номинациясы Татар сәнгатына зур өлеш кірткен үшін. Кім кірткен екен біздің зур өлешін? Зур өлеш кірткен үшін. TMTV каналының махсус номинациясы Татар сәнгатына зур өлеш кірткен үшін біздің достыбыз Башқұртстанның һәм Татарстанның халық артисті Айдар Галимов. Айдар Галимов. Яра достарым, зор өлеш кірткен үшін деп зорлағаныңыз үшін рахмат. Әлі алда да көп өлешлер кіртірге насип болсын, аның үшін күш болсын, ғайрат болсын, сәлемәтлік болсын, һәм елебіз тыныш болсын. Рахмат сізге. Бик зур рәхмәт, инде TMTV сәхнәсен Айдар Галимовка калдырабыз. Ең төзімлі, ең тоғыры тамашашы. Бұл жыр сіздің құрметке. Яз, қызыл розалар, әрбір ханымларға, қызларға, адым қызларға бірер роза бөлек етіп, кәңкі бүйтіп қабыл етсәкіз еді. Егітлер, біздің исемнен. Көктен төгілі бөлек еткен едің, бәқіті гүлін құш исілі қызыл розалар. Яратам деп әйтмәсәң дә беләм, сөю билгеләр бит алар, сөю билгеләр бит алар. Қызыл розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, сөю гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, күңелләріңнің айнар хисләре. Ұзаққа жетсін мәхәббәтің, солмасынлар бәхет гүлләрің, солмасынлар бәхет гүлләрің. Кемнәр генә сезгә соқланамай, сөйгелі бәхет гүлле қызыл розалар. Гүлләрің шән ишкілләр генә сақлай, созылмасын үшін ят құлар, созылмасын үшін ят құлар. Қызыл розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, сөю гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, күңелләріңнің айнар хисләре. Ұзаққа жетсін мәхәббәтің, солмасынлар бәхет гүлләрің, солмасынлар бәхет гүлләрің. Достарым, айтам ет, ең төзімлі, ең тоғыры тамашашы қалды бүгін залда. Ну, молодцы. Бик көп жырларын тыңладыңыз, өзіңіз де біраз нешіктір қуабынып кетіп, қушылып кетсәңіз мен бек шат болар едім. Біләсіз бет сөздерін, ярай ма? Қызыл розалар, қызыл розалар, қызыл розалар, сөю гүлләрің. Қызыл розалар, көңелләріңнің қайнар хисләре. Тек ұзаққа жетсін мәхәббәтің, солмасынлар бәхет гүлләрің, солмасынлар бәхет гүлләрің. Қызыл розалар, қызыл розалар, молодцы, сөю гүлләрің. Қызыл розалар, көңелләріңнің айнар хисләре.
Булмасыннар бәхет гөлләрегез. Бәйрәм белән. Енді алғышша мұхтарам тамашашылар біздің 4-ші TMTV премиялары тапшыру татарасы ақырына да якынлашты. Тағы бір тапқыр біз барлық жыршыларды шын көңілден тәбриклейміз. Алға табада зор музыкаль жеңулер күтсін аларына. Бик зор рәхмәт сезге! Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, безнең TMTV премиясе ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Без сезне яратабыз. Сау бул, Казан! Очрашырбыз TMTV телеканалында. Қызығатсыз қазір үйлеріңізге қойтканда машиналарыңызда TMTV деп жырлап қайташапсыз. Haydi bарлық халықты жырлап барайбыз. Хөрмәтле килгән кунаклар, тагын бер тапкыр барчагызга зур рәхмәтләребезне белдереп, киләсе очрашуларга кадәр сау булышып калабыз. Барлык артистларга көчле алкышлар! Рәхмәт, Казан! TMTV